Сәлам дуслар! Эфирда топ клип тапшыруы. Сезнең SMS тавышларыгыз ярдәмендә билгеләнгән иң яхшы клипларның унлыгы. Мин Ранил Нуриев. Шундый узак көткән җәебезнең беренче айы инде ахырына якынлашып килә. Һәм шул арада хит-парадыбызның резидентлары ничек яшәп ята икән, хәзер мин сезгә сөйләрмен. Һәм кемнең ничәнче урында икәнен дә бергәләп ачыкларбыз. Хәзер кайсы клипның китәсен әйтү белән безгә бик күп яшьләр үпкәләр. Шулай итеп, біз бу атнада Элвин Грей һәм Ансу белән сау булашабыз. Әлеге клип 14 атна дәвамында лидерлык позициясендә торды. Аның бер генә тапкырда җиңүчеләр эшлегеннән киткәне булмады. Тик кагыйдәләр барлык кешеләр өчен дә бер. Топ клип яңа сулыш, яңа клип таләп итә. Җиңүчеләребезнең вакыты чыкты. Без әлеге клипны топ клип хит парадында соңгы тапкыр карыйбыз. Керфегеңнән гөлләр тама, күрсәм йөрәгем яна. Синең гүзәллекне күреп, сандугачлар соклана. Hayli җанашым ямансу, күрешмәгән чакларда. Күзләрең гел юлларда, күзләрең гел юлларда, син яшәгән якларда. Күзләрем гел юлларда, Күзләрең гел юлларда, син яшәгән якларда. Кемдер китә, кемдер килә. Яңа урын буш тормый. Югалту ачысын ничек тә җиңеләйтү максаты белән без бүген премьерага дуэт җырга төшерелгән клипны алдык. Каршы алыгыз. Премьера Айгиз Әхметов һәм Рузилә Хәйретдиновадан. Sağındırdın digen bular, gitsin ki yanlarıma.
Nazla mine Sivir canlarıma Sağındırdın digen bulla Kesin kil yanlarıma Yandırmine Giydirmine Alıp sil kışağına Peşe yüreğinde yangan Sil kaylarıklarını da Yarat mine Nazlamine Sivir canlarıma Sağındırdın digen bulla Kesin kil yanlarıma Sağındırdın digen bulla Kesin kil yanlarıma Kesin kil yanlarıma Гүлназ Сабированың соңғы вакытта күңеленә үтеп калган вакыйгасы ул да булса әнисенең туган көне. Ул социаль челтәрдә әнисен котлап бергә төшкән фотоларын да урнаштырган. Менә хәзер инде Гүлназ шибәрлеге белән кемгә бурычлы булуын бөтен кеше дә белде. Menler arasından izlep toptum seni günemin yazmışım.
Азалия Зиннәт өчен исә узган атна Григорий Лепс концерты белән истә калган. Үзенчәлекле, кабатланмас кешеләрне яраткан нинди җырчы кыз. Шушы урында, дуслар, без дә үзенчәлекле Зиннәт өчен тавышлар юлыйк. Чөнки аның хит-парадтагы хәле әллә ни мактанырлык түгел. Kollarına zəngər şəşəg idi. Qoluma qasıb məni qatladın. Şu şəkildən başlap gözlərimdən almay başladın. Canı yaralı, yüreğin yarası. Eytməsən də sizəm bitinərə. Aşık canlar bir bizgənə tügər. Aşıraşular bulmasın indi. Sizip duram qaynar sulaşana. Yüzüne balqı qayaş şikeller. Zəngər gülməyində bikilleşə. Balın şəşəklər şikiller. Canı yaralı, yüreğin yarası. Eytməsən də sizəm bitinədə. Aşık canlar bir bizgənə tügəl. Aşıraşular bulmasın indi. Aşık canlar bir bizgənə tügəl. Aşıraşular bulmasın indi. Neler özgərgəndir şu qədərlər. Hislərini yaşıra almıysan. Görməmişkə salınıb ütüb gitsən. Canlarına uğranı tapmaysan. Canı yaralı, yüreğin yarası. Eytməsən də sizəm bitinərə. Aşık canlar bir bizgənə tügəl. Aşıraşular bulmasın. Canı yaralı, yüreğin yarası. Eytməsən də sizəm bitinərə. Aşık canlar bir bizgənə tügəl. Aşıraşular bulmasın indi. Aşık canlar bir bizgənə tügəl. Aşıraşular bulmasın indi. Aşıraşular bulmasın indi.
Венер Салимов исә бу көннәрдә якыннары белән бик кызып үзенең гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Без дә топ клип тапшыру исеменнән Венерны чын күңелдән туган көне белән котлыйбыз. Сәламәтлек, яңа ачышлар, хит җырлар һәм әлбәттә тамашачы мәхәббәте телибез. Шынлап әллә шаярып, көннәр уйлап шығарған, синермен диләр миңа, шақатып тырам шуңа, синермен диләр миңа, шақатып тырам шуңа. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Ғәҗәпләнмим бу хәлгә, кыяфәт төрле була, әйтсеннәр әйдә шаярып, анан миңа ни була, әйтсеннәр әйдә шаярып, анан миңа ни була. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Көләндә шаярам мин, бүген сезгә кушылып, хыянәт итми халкыма, калырмын татар булып, хыянәт итми халкыма, калырмын татар булып. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Tatar түгел армян мин, армян мин, армян мин, татар түгел армян мин, армян мин, армян мин. Ризат Рамазановның җәе безгә Көньяк Азиядан килүчеләрне кенә шаптыра. Ул раствор булгата, нигез казый, плитка ябыштыра. Юк, сез Ризат өчен артык борчылмагыз. Ул өлкән баҗаена йорт салырга булыша. Менә ичмасам җигит. Бүген бит баҗайның туган көне. Бу юлда күрешүне көтеп алдык сагынып, гомергә булсын гомергә ярый әле язганы безгә яшәргә
Әлемләрдә генә түгел, санауларда гел бергә. Шулай гына булсын әйдә, ни җитә соң яшәүләргә, иңнәрне куеп иңгә. Яхшы яшибез әллә дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый бай-җайлар бар, ни булса да без бергә. Яхшы яшибез әллә дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый бай-җайлар бар, ни булса да без бергә. Без татар бай-җайлары. Алда юллар, олы юллар була, күрсен бар да шәп. Ни күрсәк тә бердәм булыйк, бер-беребезгә терәк булыйк, яшик дөньяда күрелә. Яхшы яшибез әллә дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый бай-җайлар бар, ни булса да без бергә. Яхшы яшибез әллә дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый бай-җайлар бар, ни булса да без бергә. Әлдә шундый бай-җайлар бар, ни булса да без бергә. Әлдә шундый бай-җайлар бар, ни булса да без бергә. Биш клип артта калды. Тагын 5 клип алда көтә. Бездән аерылмагыз, без дәвам итәбез. Лилиана Ирназарованың оста бакчачы булуын алдагы тапшыруда сөйләгән идек. Менә хәзер шул бакчада инде җиләк чыры башланган. Тик ятып булмый. Барында өлгерәсе бар Лилианың. Дуслар, сез дә тик ятмагыз, җәйнең тәмен белегез һәм ошаткан клипларыгыз өчен SMS тавышлар юллагыз. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Ак-караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ак-караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Сак адымнар белән атла киләчәк дигән юлга. Бар адымнарда аерыла, уңга булмаса сулга. Сак адымнар белән атла киләчәк дигән юлга. Бар адымнарда аерыла, уңга булмаса сулга. Ак-караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ак-караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ялгышулар, саташулар була барсы да. Әйләнмәсен ялгышулар йөрәкләр ярасына. Ялгышулар, саташулар була барсы да. Әйләнмәсен ялгышулар йөрәкләр ярасына. Карады, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Караны, уңны-соңны аера белү кирәк. Бу тормышта
Алсу һәм Азат Фазыевларның җәйләре сабан туйлар узу белән бераз яман сулап калган. Шул бушлыкны Азат су буенда балык тотарга йөреп баса икән. Азат балык тоткан арада сез әлеге пар өчен җырның кодын язып 1320 номерына SMS тавышларыгызны юллый аласыз. Атлыйсың белеп кенә, матур иттереп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә. Күгәшем өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнен селә үзәккәем. Күгәшем өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнен селә үзәккәем. Canım sina talpınıgan bir күрергә күңелкәем сине шундый сагынган bir күрергә күңелкәем сине шундый сагынган Күгәшем өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнен селә үзәккәем. Күгәшем өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнен селә үзәккәем. Şiverimsin güzel, tirende yak güzelim. Baldan şekerden de tatlısıyam degen sözlerin Baldan şekerden de tatlısıyam degen sözlerin Күгәшем өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнен селә үзәккәем. Күгәшем өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнен селә үзәккәем. Күгәшем өлкәем, Nazlı yarın син бит ул, бәхетләргә тиң бит ул. Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек бит ул. Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек бит ул. Күгәшем өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнен селә үзәккәем. Күгәшем өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнен селә үзәккәем. Күгәшем өлкәем, өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнен селә үзәккәем. Сине уйлап көнен төнен селә үзәккәем. Сине уйлап көнен төнен селә үзәккәем. Өченче урын. Бу атнада бронза хуҗасы кем? Әйдәгез бергә ачыклыйк. Өченче тапкыр әни булырга җыенучы Гөлназ җәйнең ямен, тәмен тулысынча татый. Яраткан балалары белән саф һавада уйный һәм дөньяга киләчәк сабые өчен йокы бүлмәсе әзерли. Гөлназ күңелле мәшәкатьләргә чумган арада, әйдәгез аның кызы белән башкарган җырына клип карап алыйк. Күз яшьләрен түгеп, еллар үтте диеп, сагышланып утта яшәгәнмен
бәхет келер диye көткән чакларымны искә алам хәзер яшьлек елларымны кирәк түгел сагыш кирәк түгел ялгыш сагышларда ялгышларда адаштырма язмыш кирәк түгел сагыш кирәк түгел ялгыш сагышларда ялгышларда адаштырма язмыш бәхет килә икән көтә белсәң генә уйлар синең белән бәхетең син генә кирәк түгел сагыш кирәк түгел ялгыш сагышларда ялгышларда адаштырма язмыш кирәк түгел сагыш кирәк түгел ялгыш сагышларда ялгышларда адаштырма язмыш сагышларда ялгышларда адаштырма язмыш Бер бидрә җиләк җыйдым ди Эльмира. Соңыннан мыйны чиләге белән дип әкрен генә өстәп куя. Җырчы кыз бу ялларны әнә шулай җиләк җыеп, туган-тумачаларын өйләндереп, дуслары белән күрешеп уздырган. Шуңа да әлеге атна иң шәп атналарның берсе булды дип белдерә ул. Бүген кинәт хәбәр алдым, сагынасың яратып. Киткән идең башка ярга, йөрәгемне ялатып. Белмәдеңме киткән чакта мине сагынашагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Белмәдеңме киткән чакта мине сагынашагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Юкагылма син кабаттан йөрәгемнең кылына. Әйләнмәсен ул яңадан хисләреңнең кулына. Белмәдеңме киткән чакта мине сагынашагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Белмәдеңме киткән чакта мине сагынашагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын.
Özün üçün yoğaldın Bilmedin mi gitken şokta Meni sağınacağın Yaratusuz bu turmuşta Jengil bulmayacağın Bilmedin mi gitken şokta Meni sağınacağın Yaratusuz bu turmuşning jengil bulmayacağın Yaratusuz bu turmuşda jengil Bu атнада ol иң көчлесе. Уңыш бүген аның ягында. Әйдәгез, җиңүче хакында сөйләшик. Топ клип хит парадының иң яшь резиденты Лия Шансинның җәе кояшта кызынып, бәләкәй энекәше белән уйнап һәм инде билгеле TNTV каналын карап үтә. Җырлы җәйге дулкында тирбәлеп, рәхәтләнеп каникулларымның тәмен татып яшим ди Лия. Dostları belleni yaşav yemli Dostları belleni көңелле Dostları bellen aralaşıp Ozan aytağım birini Dostlarıma rahmet eytip Yarsıp edibe yürekler Bitmez rahatlık süngümez söyü Minnen sizge dilekler Dostlarıma rahmet eytip Yarsıp edibe yürekler Bitmez rahatlık süngümez söyü Minnen sizge dilekler Dostları yaktı yıldız Ay nuruday balkıysız Bu durmuşta şin kişisiz Şuna jengil atlıysız Dostlarıma rahmet eytip Yarsıp edibe yürekler Bitmez rahatlık süngümez söyü Minnen sizge dilekler Dostlarıma rahmet eytip Yarsıp edibe yürekler Bitmez rahatlık süngümez söyü Minnen sizge dilekler Can dostlarım tatlı yeşik Eşuyni kulağızda Sev selamet yaşayız Dip gül şeşem yollarızga Dostlarıma rahmet eytip Yarsıp edibe yürekler Bitmez rahatlık süngümez söyü Minnen sizge dilekler Dostlarıma rahmet eytip Yarsıp edibe yürekler Bitmez rahatlık süngümez söyü Minnen sizge dilekler
Дуслар, клиплар карый торгач җиңүчеләрне ачыкладык. Хәзер инде хушлаша да алабыз. 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, яраткан клибыгызның кодын язып, SMS хәбәр җибәрегез. Яисә tmtvonline.ru сайтына кереп, тавыш бирегез. Сезнең белән булдым мин, Ранил Нуриев. Күрешербез. Пока.